Дәүләт һәм сәясәт эшлеклесе, авыл хуҗалыгы җитештерүен оештыручы, галим агроном 1971-83 елларда Татарстанның авыл хуҗалыгы министры Госман Шаһи улы Җиһаншин 1926 елның 26 сентябрендә Татарстанның Арча районы, хәзер Әтнә районы, Олы Әтнә авылында туа. 4 яшендә вакытта аның әнисе, күп тә үтми әтисе вафат була. Ятим баланы ерак туганнары тәрбиягә ала. Госман эш сөючән, тырыш һәм зиһенле булып үсә. Шушы сыйфатларын күреп, 15 яшендә аны Әтнә районы Киров исемендәге колхозга хисапчы 1942 елда кырчылык бригадасы бригадиры итеп куялар. 1943 елның ноябренә Совет армиясе сафларына чакырылганга кадәр ул колхозда эшли. 1943 ел ахырыннан Госман Җиһаншин Бөек Ватан сугышы фронтларында 3-нче Белоруссия фронты гаскәрләре составында Белоруссияны, Литваны азат итүдә, Көнчыгыш Пруссия өчен барган сугышларда фашист илбасарларына каршы көрәшә. Сугышчан бурычын җиренә җиткереп үтәгән өчен медальләр 2-нче дәрәҗә Ватан сугышы ордены белән бүләкләнә. 1950 елда армия хезмәтеннән запаска җибәрелгәннән соң Госман Җиһаншин ТССР авыл хуҗалыгы министрлыгы каршындагы колхоз рәисләре әзерләү мәктәбенә укырга керә. Һәм 1953 елда аны бик яхшы билгеләренә тәмамлый. Шул ук елда КПССның Әтнә райкомы тәкъдиме белән Коммунизм таңы колхозына рәис итеп сайлап куела. 1957 елдан Әтнә машина трактор станциясе директоры, 1958 елдан башта Әтнә районы, аннары районнар кушылу сәбәпле Тукай районының авыл хуҗалыгы инспекциясе башлыгы итеп билгеләнә. Бираздан район советы башкарма комитетының рәис урынбасары итеп сайлана. Шушы еллар эчендә читтән торып Казан авыл хуҗалыгы институтын тәмамлый, галим агроном белгечлеге ала. 1960 елда КПССның Тукай райкомы 2-нче секретаре итеп сайлана. 1962 елның декабрендә Татарстанның Куйбышев районы колхоз-совхоз территориаль җитештерү идарәсе башлыгы вазифасына билгеләнә. 1965 елның гыйнварыннан КПССның Арча райкомы 1-нче секретаре, 67-71 елларда Сарман районы белән җитәкчелек итә. 1971 елда Госман Шаһи улы Җиһаншин Татарстан АССР авыл хуҗалыгы министры итеп билгеләнә һәм бу җаваплы вазифаны 12 ел буе башкара. Ул республиканың авыл хуҗалыгын үстерү, колхозлар һәм совхозлар белән идарә итүне нәтиҗәле оештыру, авыл хуҗалыгы белгечләренең белемен күтәрү юнәлешендә күп көч һәм тырышлык куя. Нәкъ шул елларда барлык районнарда җитештерү процессларын механикалаштыру һәм автоматлаштыру күздә тотылган ире терлекчелек комплекслары төзү башлана. 1980 еллар шулай ук авыл хуҗалыгын химияләштерүдәге уңышлар белән билгеләнә. Госман Шаһи улы министр булып эшләгән елларда республика басуларына кертелә торган минераль ашламалар күләме чәчүлекләрнең 1 гектарына 150 килограммнан артык актив матдә туры килерлек күрсәткечкә җитә. Госман Шаһи улы Җиһаншин 1951 елның декабрендә партия сафларына кабул ителгән. Республиканың партия, дәүләт, иҗтимагый тормышында актив эшчәнлек алып барган шәхес. 1963-84 елларда КПССның Татарстан өлкә комитеты әгъзасы. 66-85 елларда Татарстан Югары Советы депутаты. 69-71 елларда ТССР Югары Советы президиумы рәисе урынбасары. Эшлекле җитәкченең авыл хуҗалыгын үстерүдәге уңышлары, җаваплы вазифалар башкаргандагы максатчан тырышлыгы күп санлы хөкүмәт бүләкләре белән бәяләнә. Ул РСФСРның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, 2 хезмәт кызыл байрагы ордены кавалеры. Госман Җиһаншин гомере буе милли моңнар белән илһамланып, җае чыккан сайын баянын колына алып, татар җырларын хатыны белән парлап җырлаудан тәм табып яши. Госман Җиһаншин 1992 елның 12 ноябрендә Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратында җирләнә.